Автошкола Кама. Комфортные классы, инновационный подход к обучению и современный автопарк. Автошкола Кама. Работаем с душой для вас. 36 4 семерки. Замбы КВН командасы, екінші гимназия, қаршы олабыз. Яз ул мәхәббәт вакыты, ләкин кызганычка каршы безнең Илназның кызы юк. Әдәс карап итик, ничек ул алар белән таныша. Hey матурым, Мин сиңа матурым түгел, бәпкәм, бәпкәң дә түгел. айым, сыер саучы. Юк инде. Нигә минем генә килеп чыкмыйсың, Нәрсә бу? Помолчан да яме сыйыр саушы. Сәлам Илназ. Сәлам, син кем? Мин ул син, ләкин киләчәктән генә. Мин сиңа ышанмыйм. Избатла. Бас кызым әпипә? Бас, это хардбас. Все спортивках Adidas? И на найках пацаны слушают хардбас-басы. Отожгем для вас хардбас. Hey! Хатırlый икән аяклар, әйе. Тагын бер сорау. Кайчан мин беренче тапкыр убыштым? Илназ, син бит әле үбешмәдең. Дөрес. Мин сиңа күбрәк әйтәм, мин дә әле үбешмәдем. Әйе. Ну син лузер. Синең сыман инде, әйе. Тагын бер сорау. Нәрсә мин кичә эшләдем? Так, син кичә икеле алдың, Илназ. Минем бит әни залда утыра, у хәзер мине үтерә. Юк, әниең үтермей. Менә атаң үтерә. Хоман мында билдә нәйтеге эс калды. Миңа ни шалтырата? Алло? Илназ, кызлар белән йөрмә. 17 яшьә җиткән хаман кызы юк, йөрсен. Ну они, все, пока. О, сәлам Илназ. Сәлам. Бу кем? Бу мин киләчәктән. О, сәлам, улы Илназ. Яра китте минекләр. Пока, Илназ. Пока, улы Илназ. Кем бу иде? Белмәйм. О, әни шалтырата. Алло, әни. Илназ, кызлар белән йөрмә. 30 яшьә җиткән хаман кызы юк, йөрсен. Ну, әни, все, пока. Илназ. Чынлап та, нәрсәгә соң син килдең? Мин сиңа кызлар белән булышырга, танышырга дип килдем. Танышырга, булышырга дип килдем. Аңладың да? Һәр менә сиңа наушник, әйме? Бөтен нәрсәне мин әйтәм, шуны тыңлады яса, аңладыңмы? Все, айда. Нәрсә монда кытыклый? Прием, елак малай мындамы? Елак егытманда Все, ишетәм. отлично. Менә ул килә. Так, беренчедән булып Илназ аның исемен сора. Синең исеме ничек? Лиана. О, без что, джунглида? Тогда мин Тарзан. Воу! Млекопитающий, стопы, Тарзан. Так, булмады, алайса иде берәр матур итеп комплимент яса үзенә. Синең кендегең бәлешнең пипышкасына ашаган. Нәрсә? Булмадымы ни? Хей, прием. Алло. Булмады. Давам итәбез әйдә. Ней? Алайса иде, беләсеңме нәрсә, үзеңнең текә булганлыгын күрсәт. Мин кичә икеле алдым. Һәм әти минем күтемне ярды. Нәрсә? Кәбестә. Мин сине аңламадым. Син мине тыңламадың. Уф, мин киттем. Стой, детка. Ты заметила, что я начал разговаривать на русском языке в татарской лиге? Һәм нәрсә? Капец, я брутал, да? Син надан. Кем анда надан, слышь? Туктау. Ул миңа әйтте. Ну син дә надан, әйе. Ну син бит ул мин. Так, Илназ, секретное оружие әйме бар хәр. Мин аның белән бер тапкырда кулланманы, хәр тыңла. Янына киләсең дә гади генә сәлам диесең. Аңладың? Все, давай. Сәлам. Сәлам. Ооо, чапа. Подсчет var. Ярыймы синең белән танышырга? Әйе, әлбәттә. Ооо, чапа. Рәхмәт, Илназ. Син анда кем белән сөйләшәсең? Ой, şafas
Lili yaşa. Так, ага. 20 ел өтті, қазір яңадан 2048 ел, әйме? Теге қыз білән, аха, теге замутилин, әйме? Так, значит, менің хатыным теге матур гына шундай сосочка булырга тиеш. Так, олайса ул кайдадыр монда, аха. Матурам! Матурам! Нәрсә кирәк сиңа? Астагфирулла, син кем? Синең хатының 20 ел бергә яшибез, һаман тиздә тотмыйсың менә мине. Егетлер, мин 20 елдан соң шушылай үзгәрә алмыйм бит инде. А миңа норм? Feel like I'm drowning. Нигә без бу системаны күрсәттек? Булган әйберләрне үзгәртергә теләмәгез. Бүгенге көн белән яшәгез, дуслар. Рәхмәтебезне иң тәкә квенчикларның берсенә белдерәсе килә. Эмиль Шайхутдиновка. One more depending on a prayer, and we all look away. People pretend it everywhere. It's just another day. Нигә ул инглишчә җырлый? Кем аны белгән, ләкин җырның ахырында ие дия. Күрдегезме әйтәм Замбы бүген җиңәме? Олайса әйдә бер Замбы КВН командасы. Замба, замба, адиос.